Ресторанда ике кеше утыра. Берсе олырак, берсе яшь икән моның. Салып утыралар болар. Моннан салып утырганда олырак дус та әйтә, кара әле, ди, беләсеңме, мин бит, ди, үз күземне үзем тешли алам, ди. Теге әйтә, ничек инде үз күзеңне үзең тешли аласың, авызың алай килми торгандыр бит синең, ди. Тешлим, ди теге, юк инде тешли алмыйсың. Тешлим, бер ярты куясыңмы, ди теге. Куям, ди. Бу шуннан моның бер теше егыла икән, ала да, тешли дә тыгып куя. Бер яртыны ота бу. Шуннан хәзер бер яртыны болар инде оттырган кеше белән оттыручы бергә эчәләр бит, эчеп бетерәләр тагын. Безнең ир-ат халкына бит бер ярты эчкәннән соң тагын бер ярты җитмәүчән. Шуннан теге ир әйтә, мин икенче күземне дә тешли алам, ди. Теге әйтә, яле йөртеп кара күзеңне. Ул әйтә, теге күзе йөри тегенең, юк инде менә монысын тешли алмыйсың, ди. Бер ярты куясыңмы тешлим, ди. Куям, ди. Шуннан моның ике теш казнасы да хөкүмәтнеке икән. Ала да, тешләтә дә тыгып куя. Тагын бер яртыны ота. Менә әгәр дә монда минем үземнең дә шундыйрак хәл, мин хәзер тешлим үземне. Үзем дә. Әгәр шундый үз күзен тешли ала торган кеше булса, менә монда берәр кешедән ярты отасы килсә, рецепт минеке бушка кулланасыз. Бер ир белән хатын яшәп яталар. Бик матур гына, тыныч кына, тату гына, гөрләшеп, чүкердәшеп яшәп яталар. Бер көнне моның ире ял итәргә чыгып китә. Ял итәргә чыгып китә дә, кочаклашып, үбешеп аерылышалар инде болар бик яратышып. Шул ук көнне хатыны моның Өенә сөяркәсен чакыра. Шулай бик матур гына яшәсәләр дә инде ул югалып кала торган хатын түгел икән. Болар инде шулай ук кочаклашып, үбешеп, рәхәтләнеп, бер күңел ачып утырганнан соң бер заман әллә самолет очмаган, әллә инде башка сәбәп аркасында Ишекне үз ачкычы белән ачып, моның ире кайтып керә. Ире кайтып кергәч, бу сөяркә дигән адәм башта ап-ак булып югарып кала, соңыннан сикереп чыга да, йөгереп китә. Ирнең моңа бик ачуы килә. Андый вакытта минем дә ачу килүчән. Һәм артыннан кычкырып кала, Карале, кабахәт, чыкты да качты бит, ди. Хатыны да моңа кушылып, аны сүгәргә тотына. Әйтмә дә инде, хайван, сиңа сәлам юк, миңа рәхмәт юк, ди.